Йөрәгемнән туган хисләремдә багышладым шушы җырымны, бар галәмне, гази җиребезне, кешеләрне бар кылучы чиксез көч иясенә. Җырым язылды 2013 елда 10 декабрьдә 10 сәгать 12 минутта. Синең белән җиргә язлар килә, шау чәчәккә төренә бакчалар, бөреләнә йокылап яткан җаннар, шытып чыга җирдә орлыклар, бөреләнә йокылап яткан җаннар, шытып чыга җирдә орлыклар. Синең белән генә, синең белән генә, синең белән генә, синең белән туа тормышлар, синең белән туалар тормышлар. Гомер язым бары синең белән, күңелләрем чәчәк аталар, күзен ача йокылап яткан уйлар, җанланалар якты хыяллар, күзен ача йокылап яткан уйлар, җанланалар якты хыяллар. Синең белән генә, синең белән генә, синең белән генә, синең белән үсәләр тормышлар, синең белән үсәләр тормышлар. Синең белән оҗмах җимешләре, сулар тере, җанлы һавасы, рәхмәтләрем булып барсын алар. Яратуым җылы, назлы
Синең белән, синең белән генә, синең белән, синең белән генә, синең белән, синең белән генә, синең белән яшибез дөньяда, синең белән яшим дөньяда, синең белән генә, синең белән, синең белән генә, синең белән, синең белән генә, синең белән яшибез бу җирдә, синең белән яшим дөньяда. Рәхмәт, безне бар кылып шушы дөньяда рәхәт тормышыбызда яшәтүчегә рәхмәт. Синең белән